Исәміз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мен Румил Караймиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Кичә беренче кар яуды, бүген инде бозлавык. Һава торышы шәһәрдәшләр өчен нинди уңайсызлыклар тудырды, Гүзәл Шихапова ачыклады. Пижонда кыягаз, шүпрәк, жана торган нәйбер булырга тиеш түгел. Көннәр салкынайту белән янгын куркынычы да арта. Фаҗига булмасын өчен нишләргә? Хәбәрчебез ачыклады. Гаиләдә кылынган җинаятьләр саны арта. Чаллыда якыннарын җәберләүчеләр белән көрәш чараларын көчәйтелде. Ике бәйрәм бер юлы. Икенче гимназиядә ветеран мөгаллимнәрне хөрмәтләделәр. Октябрь башында кар яууга коммуналчылар әзер түгел булып чыкты. Кайбер идарә итүче оешмалар әле бүген дә кар һәм боз чистартучы техниканы эшкә җикмәгән. Ишек алды җыештыручылар да боз катламы шундый калын булыр дип көтмәгән идек ди. Җепчек кар һава торышы түбәнәя башлау белән бозлавык хасил итте. Беренче бозлавык нинди уңайсызлыклар тудырды? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова материалында. Узган ел 9 октябрьдә ишек алды җыештыручылар тротуарларны яфраклардан арындырса, инде 2 көн кичә һәм бүген алар бызвата. Иртәнге 5тән эштә караңгы төшкәнчегә кадәр урамда булабыз ди коммуналчылар. Первый снег ждали, но не настолько уж, чтобы... Кар явасын белдек, әмма шундый күп булыр дип көтмәдек. Техника бирәчәкләр, әмма беренче карны үзебез чистартабыз. Барлык урам себерүчеләр дә үз эшенә җаваплы карамый. 7нче мәхәлләдә 13нче йорт каршында 2нче көн инде беркем дә эшкә чыкмаган. Дөрес тротуарларга ком сипкәннәр, әмма аның файдасы аз ди шәһәрдәшләр. Кичә бик күп кар яуды, әйме, бозга катты тротуарлар. Җыгылып, калинкаларымны калинка гына түгел инде бу, нәрсә бу? Тез буыннарымны авырттырдым, кешкә барам эшкә. Чистартмыйлар, ремонтламыйлар тротуарларны. Время 11 часов. Вакыт көндезге 11 бит инде, иртәнге 8гә кадәр тротуарлар чистартылырга тиеш. Кешеләр иртәнге 6дан эшли, ә бирдә җыештырылмаган. Комплекс эчендәге юллар өчен идарә итүче оешмалар җаваплы. Кайбер комплексларда машина юлларында ишек алды җыештыручылар көрәк белән чистарта. Идарә итүче оешмаларда әйтүләренчә, бозны йомшартыр өчен алар башта тоз сибәләр, аннары юлны техника чистартып китә. Шулай да шәһәрдәшләр комплекс эчендәге машина юллары начар чистартылган дигән фикердә. Менә хәзер погода испортился, нәрсә дип әйтергә аңа. Погодага ведь, наверное, кеше виноват түгел. Надеемся, как без надежды. Кар явачак ул вечно. Чистартырлар. Во дворах беспорядок, ямы кругом. Ишек алларында тәртип юк, боз кар, әле бит беренче көн генә кар яуды. Киләчәктә ничек эшләрләр күз күрер. Бүген төшкә кадәр алынган мәгълүматларга караганда бозлавык аркасында зыян күреп хастаханәләргә мөрәҗәгать итүче булмаган. Кама балалар медицина үзәгендә кичә бер баланы кабул иткәннәр. Бирегә бозлавык булмаган көннәрдә дә төрле травмалар белән 70-кә якын кеше килә. Табиблар әйтүенчә, таеп егылу җитди имгәнүләргә китерергә мөмкин. Травмы могут быть самые различные, от переломов конечностей. Таеп егылудан җәрәхәтләр төрле була, аяк-куллар һәм умыртка баганасында зыян күрергә мөмкин. Әгәр кеше аркасына яки артына егыла икән, умырткага зыян килә, аяклар җәрәхәтләнергә мөмкин. Белгечләр бозлавыкта таеп егылган очракта кичекмәсән табибларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Үз белдегең белән дәвалануның ахыры начар тәмамланырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Һава торышының кинәт үзгәрүе транспорт йөрешенә дә үзгәрешләр кертте. Шәһәр һәм республика юлларында авариялар, ешайында трассаларда бөкеләр хасил булды. Самолетлар сәфәргә чыгучылар бөтенләй бер каяда бара алмады. Бу хакта безнең алдагы материалда. Узган тәүлек эчендә генә дә шәһәрдә 100гә якын юл һәлакәте теркәлде. Бәхеткә зыян күрүчләр юк, бары тик машиналарны гына төзәтәсе була. Ә менә шәһәр читендә бозлавык нәтиҗәсендә бер шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. Кичә кичке 5ләр тирәсендә Нократ елгасы күперендә йөк машинасы суга төшеп китә. Ул 30 метрлы биеклектән оча. Коткаручылар 28 яшьлек йөртүченең үле гәүдәсен 4 метр тирәнлектән күтәрде. Ул кабина эчендә булган. Пассажирлар йөртүче шәһәр маршрутларда авырлыклар кичерде. Шоферлар әйтүенчә, кичә М7 трассасында бөкеләр 15 чакрымга кадәр сузылган. Мы 3 часа на автобус. 3 сәгать автобус бер каяда кузгала алмады. Урап узганга күрә генә бөкеләрне үтә алдык.
Көчле буранда күз күреме 2 чакрым гына. Шуңа күрә кайбер рейсларны күчерергә туры килгән. На дорогах состояние сейчас отличное. Хәзер юллар әйбәтләнде. Кичә Пермь һәм Ижау трассалары ябык иде. Татарстанда юлларны чистартып торалар. Бирдә кунып калган шоферларны бүгін җибәрдек инде. Бигеш аэропортында да кичә күп кенә рейсларны кичектергәннәр. Беренче самолет иртәнге 6-да очкан, аннары кичке 8-гә кадәр бернинди очышлар да булмаган. 2 рейса на Москву на Шереметьево, рейс 12. Кичә Мәскәүгә баручы 2 рейс кичектерелде. Бу һава шартларына бәйле. Хәзер барлык рейсларда яңартылды, барысы да расписание буенча. Метеорологлар хәбәр итүенчә, төнлә һава температурасы 5 градуска кадәр төшәчәк. Көндез 0 градустан 2 градуска кадәр салкын. Мондый һава торышы тагын бер атна булыр дип көтелә. Урыны белән көчле җил булуы да ихтимал. Проспектларда бозлавык булмасын өчен автомобиль юллары предприятиесе юлларга махсус катнашма сибә башлады. Кар һәм боз чистарту өчен әлегә 6 берәмлек техника җәлеп ителгән. Ләйсән Ханова, Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Көннәр салкын айту белән янгын чыгу куркынычы арта, шәхси секторда жылыту җайламаларын куллана башлыйлар. Ешрак мунча ягалар шәкердәшләрне янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре белән тагын бер кат таныштыру максатыннан бүген Комсомол районы буенча күзәтчелек бүлеге инспекторлары рейдка чыкты. Янгын булмасын өчен нинди киңәшләргә колак салырга кирәк? Безнең киләсе сюжетта. Я вызывала сама пожарную, и потом и стояли, не знали, что делать. Бер атна элек кенә Сидоровка бистәсенең Фадеев урамында янгын чыкты. Сәбәбе мунча мише кызган. Бары тик игътибарлы күршеләр ярдәмендә генә янгынны тиз арада сүндерәләр. Так как мы соседи этого. Без күршеләр шуңа күрә тиз генә нәрсә икәнен карарга бардым. Башта үзебезнең ишек алдында берәр нәрсә төтенләп ятадыр дип уйладым. Ул күршеләрнең мунчасында икән. Иремне һәм янгын сүндерүчеләрне чакырдым. Мондый очракларны кисәтү өчен күзәтчелек бүлеге инспекторлары шәһәрдәшләр арасында инструктаж үткәрә. Хәзер мунчаны ешрак ягалар. Өй эчендә төрле җылыту җайланмалары кулланалар. Дымоходы должны чиститься раз в 3 месяца. Морҗалар 3 айга бер тапкыр чистартылырга тиеш. Мичнең башка элементлары да гос таләпләренә туры килергә тиеш. Розеткага бер юлы берничә җайланма кушырга тыела. Кайбер кагыйдәләрне шәһәрдәшләр үзләре дә яхшы белә, сораштыру шуны күрсәтте. Пижонда кыягаз, чүпрәк, жана торган әйбер булырга тиеш түгел. Дымоходның чисталыгы булырга тиеш. Малайым бар үземнең, тоже шулай урында эшли. Җылына килеп 2-3 тапкыр труба өстенә дә менеп, әйбәтләп карап куялар. Пожарный яктан дагы үзе рәтем белә порядогын карап куябыз, Аллага шөкер, чиста тотам һәр вакытта дагы. Мишләрне кабызу өчен бензин, керосин һәм башка тиз кабынып китүче сыйыклыклар кулланырга ярамый. Җылыту җайланмаларын балаларга ышанып тапшырырга да ярамый. Кичә генә Краснодар өлкәсендә шәхси йортта саксызлык аркасында янгында 7 бала вафат булды. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Гаиләдә кылынган җинаятьләр саны арта, чаллыда якыннарын җәберләүчеләр белән көрәш чараларын көчәйтелде. 2 бәйрәм бер юлы, 2нче гимназиядә ветеран мөгаллимнәрне хөрмәтләделәр. Открылся новый магазин «Обои Люкс». Огромный ассортимент обоев отличного качества для вашего интерьера, а также фотообои, фрески, плинтуса и краски. Еженедельное поступление нового ассортимента. «Обои Люкс», 4706Б, телефон 250010. Ярмарочный клуб представляет белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 6 по 11 октября выставочный центр «Экспо Кама», остановка «Форт Диалог». Новая коллекция качественных мужских зимних курток отечественного производства торговой марки Nordwind. Удобные, теплые куртки на любую зимнюю погоду. На всю коллекцию скидки 10, 20 и даже 30%. Имеются очень большие размеры. Мужские куртки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбеке 1405. Сез яңалыклар программасы карыйсыз, дәвам итәбез. Ашыгыш ярдәм күрсәтү хастаханәсе эшчәнлеге халыкара стандартларга туры килә. Америка Кушма Штатларының берләшкән комиссиясе шундый карарга килде. Әлеге нәтиҗә GCI буенча аккредитация узганнан соң чыгарылды. Моңа хастаханә тайплары 3 ел әзерләнде, хезмәткәрләр халыкара таләпләрне өйрәнде, норматив хукукый база тәртипкә китерелде. Укулар уздырылды, аккредитация 3 атнага сузылды. 4 тәҗрибәле белгеч тайпларның эшен пациентлар белән мөгаллимәнең документларны тикшерде.
Ағайледе қылынған жинетлер соны орта бұ қуақта бүгін ішкі ішлер идарасында озған брифингта қабар еттілер. Оғымдағы елінің 9 айында шолыда 266 ғайле низаға тіркелген. Бұ әлі ауыр жинетлеріні есепке алмаған сонлар. Құқық сақшылар айтуынша, үйлеріне исір қалда қайтушылар сонада көбейген. Шул сәбіплі ғайле ағзалары полицияға мүрежағат еткеннен соң барлығы 300 шақырдаш полицияға есепке қойылған. Есігізге түшірем, Түбен Новгородта бұйыл жай Ират өзінің 6 баласын, хотының әнисін өтірді. Әлігі шырақтан соң шауылда да ғайлерінің жәбірлеушілер білен күреш шаралары күшейтілді. Мы повторно обновили. Біз Қобаттан шәһәр наркология, психоневрология диспансерларында профилактик исәптә торучыларны яңарттык. Һәрберсе белән профилактик әңгәмәләр үткәрдек, туганнары белән дә сөйләштек. Бу юнәлештәге эшне һәр даим дәвам итәбез. Ғайледе қылынған жинетлер генә түгел, яш үсмерләргә исерткеч эчемлекләр сату очракларда шактый күп. 2015 елның 9 айында шундый 600 очрак теркәлгән. Бу фактлар буенча 16 җинаять эше кузгатылды. Хукук сакчылары билгеләп үткәнчә, законны бузучы кибетләр арасында бигрәк тә 30-нчы комплекс тукталышындагы кибетне билгеләп үтәргә була. Бирдә 21 тапкыр бәлик булмаганнарга исерткеч сату очрагы теркәлгән. В отношении их составляется... Аларга карата административ протокол төзелә, җаваплылыкка тартылалар, штрафлар салына, ләкин кызганычка каршы алар барыбер сатуны дәвам итә. Шулайда бу юнәлештә алга китеш бар дип уйлыйм, эшлибез. Эт сатырға теләп 600 000 сум акчасыннан кулак каккан. Мошенниклар токымлы эт сатып алу хәйләсе белән шәһәрдәшне төп башына утырта. Җинаятьчеләр башта зыян күрүченең реквизитларын һәм банктагы счетын кулга төшерә, һәм андагы акчаны үзләренеке дип алдап зыян күрүче карточкасына күчерә. Аннан соң хата булды дигән сылтау белән акчаны кире кайтаруны сорый. Шәһәрдәш икедә уйламастан алар кушканны үти. Преступление зарегистрировано в настоящее время. Бу факт буенча җинаять эше теркәлде. Хәзерге вакытта оператив эзләү чаралары бара. Акчаның кайсы счетка киткәнлеге һәм аның кемнеке икәнлеге тикшерелә. Караклар шул кадәр остарды, алар хәзер IT электрон технологиялар кулланалар. Нәтиҗәдә исәп-хисап счетындагы бөтен акчаны салдырырга мөмкиннәр. Шәһәрне машина юу салонының подвалында хымарлы уеннар оештырылган. Оештыручы 26 яшьлек Алмаз Закиров ул агымдагы елның гыйнвар аенда кулга алынган иде. Әмма җәзасын 1 ай элек кенә алды. Җәмәгать суды карары нигезендә ул мәҗбүри рәвештә 180 сәгать төрле эшләрдә катнашырга тиеш. Предварительное следствие по уголовному делу в отношении одного из граждан. Әлеге җинаять эше буенча алдан тикшерү ярты елга сузылды. Гаепләнүче үзенең гаебен танырга теләмәде. Кумарлы уеннарга бина хуҗасының катнашы барлыгы исбатланмады. Укытучылар һәм өлкәннәр көнен бергә билгеләп үттеләр. Бүген Мулланур Вакитов исемендәге 2нче гимназиядә ветеран мөгаллимнәрне хөрмәтләделәр. Тантанага барлыгы 40лап кеше килде. Аларның иң яшенә 60, иң өлкәненә 93 яшь. Гимназиядә безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова да булды. Без сезнең һәр килүегезне шулай сагынып, түземсезләнеп көтәбез. Сез бик хөрмәтле кешеләр. Бүген гимназиядә ветеран мөгаллимнәрнең һәрберсен шундый җылы сүзләр белән каршы алдылар. Балалар тере коридор булып тезелде, алар бәйрәмчә киенгән, кулларында шарлар. Өлкәннәр көне уңаеннан пенсиядәге укытучылар өчен зур бәйрәм оештырылды. Тантана башланганчы, алар үзләренең хис кичерешләре белән уртаклашты. Шушы мәктәптә укыдым. Аннан соң институтлар бетергәч, шушы мәктәпкә кайтып укытучы булып эшләдем. Гомер буе. Укытучы гына түгел, озак еллар завуч булып ташладым. Хәзер инде пенсиягә чыкканнан бирле ветеран буларак шушы мәктәптән һич аерылганыбыз юк. Бәң рәхмәт, мәктәбебезне бик яратабыз. Мин эшләгән вакытта булар бик яшь кенә апалар иде. Хәзер инде алар барса ул яшьтә әбиләр. Мин бу мәктәпне кабул иткән вакытта 1650 бала бар иде. 30 рус классында, 17-се татар классында. Өлкәннәр өчен гимназия бүген бер-берсе белән очрашу, күрешү урыны. Алар өчен иң мөһиме онытылмау, үзләренең кирәкле икәнен тою. Бүген бирегә еллар дәвамында гимназия үсешенә үзләреннән зур өлеш кертүче ветераннар җыелды. Ел дәвамында безнең юбилейга булмаса да, ел дәвамында һәрбер класс үзенең беркетелгән ветераны белән эш алып бара. Бәйрәмнәр белән котлыйлар, очрашуларга чакыралар, хәлләрен белеп торалар, аралашып торалар. Бүгенге бәйрәмгә инде алар аеруча рухланып килделәр. Без һәрберсе белән элемтәгә кереп, һәрберсе белән
сөйләшеп, шушы уңайлы көнне сайлап чакырдык, ләкин менә кызганычка каршы һава торышы бераз үзгәреп китте. Шулай булуга карамастан безнең апаларыбыз, безнең укытучыларыбыз бөтенесе дә диярлек җыелып килделәр. Быел бәйрәм аеруча үзенчәлекле, ул гимназияның 110 еллык юбилее кысаларында оештырылды. Балалар һәм укытучылар алар өчен җылы эчтәлекле концерт әзерләгән иде. Ветераннар аны бар дөньяларын онытып карады. Лесенханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Шалы Татар дәүләт драм театры Бишкектә узачак Арт Орда 2015 5-нче халыкара театр фестиваленә китә. Труппа әлеге форумга француз драматургы Жераль Себерас пьеса буенча режиссер Туфан Имамутдинов куйган Тирәкләр шоулы җилдә трагикомедиясын алып барачагында 4 артист катнаша. Пьесада пансионатта яшәүче 3 карт бабай утырыдан җиңел тормышка чыгу юлларын эзли. Ләкин ахырда алар шунда яшәүләренә канәгать булып кала. Халыкара жюри составына Шалы театрының директоры Рашат Фәйзрахманов та керде. Кыргызстанга 8 кешедән торган делегация 19 октябрьдә китәчәк. Аны үз вакытында Шаллы егете Туфан Имамутдинов куйган иде. Бу әсәр инде билгеле булганча француз драматургы Жераль Себерас пьесасы буенча безнең сәхнәгә менгәрелде һәм инде зур уңышлар белән барды. Инде бу спектакль безне Шаллы халкы гына түгел, республикабызның шәһәрләрендә шулай ук республикабыздан тыш читтәге шәһәрдәге тамашачылар да яратып кабул итте. Шуңа күрә дә инде минем уйлавымча жюри әгъзалары безнең бу спектаклебезне бик яратып кабул иттеләр һәм без шуңа күрә дә инде чакырып алдык. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Алда безне яллар көтә. Шулай ук сезне игътибарлы булуыгызны сорыйбыз, чөнки үзегез беләсез, юллар бозлауык. Үзегезне саклагыз, киләсе очрашуларга кадәр.